Хәерле кич НТР каналында яңалыклар тапшыруы студияда Альбина Вәлиева бүгенге чыгарылышның төп темалары. Безнең ишек алды программасы халыкның хыялын чынга ашыра. Киләсе елда ничә адрес тәртипкә китереләчәк. Этләр урамда хуҗасыз йөрергә тиеш түгел. Түбән-Камда сугбай хайваннарны контрольдә тоту буенча эшче төркем төзелде. Кызгы чакырылышның соңгы төркеме. Армия сафларына 16 егетне озаттылар. Инвалидлар 10 көнлеге кысаларында. 75-нче балалар бакчасында без бергә булдырабыз фестивале узды. Балаларга шатлык бүләк итик. Кыш бабай бул хәйрия акциясе башланды. Ел нәтиҗәләре һәм киләчәккә планнар бүген торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре журналистларга безнең ишегалды программасын гамәлгә ашыру нечкәлекләре турында сөйләделәр. Быел Түбән-Кама шәһәре һәм районында 53 йорт яны территориясе тәртипкә китерелде. Киләсе елга да планнар зурдан. Теманың дәвамы алдагы материалда. Яңа тротуарлар, газоннар, балалар мәйданчыклары, спорт зоналары, парковкалар – булар барысы да безнең ишегалды программасы кысаларында башкарылган эш нәтиҗәләре. Быел Түбән-Кама шәһәре һәм районында 53 йорт яны территориясе тәртипкә китерелә. Аларның бер өлеше комплекслы ремонтлана, бер юлы берничә программа кулланыла. В следующем году мы также запланировали данную работу. Киләсе елда да без бу эшне дәвам итәчәкбез. Хәзерге вакытта челтәрләрне алыштыру ихтыяҗын бәялибез. Ремонт алдыннан асфальтны җимермәс, төзекләндерүне бозмас өчен коммуналь предприятие хезмәткәрләре барлык эшләрне комплекслы башкарачак. Безнең ишегалды программасы 2020 елдан бирле гамәлгә ашырыла. Бу вакыт эчендә 401 ишегалды төзекләндерелгән. Меңләгән шәһәрдәшнең яшәү шартлары яхшырган дигән сүз. Киләсе елда Түбән-Камада 47 районда 8 йорт яны тирәсен тәртипкә китерү каралган. В преддверии данной программы мы уже провели общее собрание с жителями. Әлеге программа алдыннан без халык белән гомуми җыелыш үткәрдек инде. Ишегалларының схемаларын эшләдек. Халыкны борчыган мәсьәләләр буенча фикер алыштык. Җыелыш нәтиҗәләре буенча схемаларга төзәтмәләр керттек. Киләсе елга без яңа программаны гамәлгә ашырырга әзер. Әмма төзелеш техникасы керер алдыннан без халык белән тагын бер тапкыр җыелыш үткәрәчәкбез. Борчыган сорауларын Түбән-Камалар безнең ишегалды программасы сайтында калдыра алалар. Гөлия Нигъматуллина, Александр Халин, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Радмир Биләев йөкләмәсе буенча хуҗасыз этләр белән бәйле вазгыятьне контрольдә тоту буенча эшче төркем төзелде. Түбән-Кама мэры белдерүенчә, әлеге карар шәһәрдәшләрнең мөрәҗәгатьләре белән бәйле рәвештә кабул ителгән. Комиссия составында Эчке эшләр министрлыгы, прокуратура, идарәче компания вәкилләре һәм территориаль иҗтимагый үз идарә рәисләре. Беренче утырышта эш схемасы булдырылды. Әгәр дә сез урамда субай этләрне күрсәгез, экранда күрсәтелгән телефон номерлары буенча шалтыратугыз сорала. Шулай ук мөрәҗәгатьләр электрон платформаларда кабул ителә. Түбән-Камадан армия сафларына 16 егетне озаттылар. Бу көзге чакырылыш барышында хәрби частьләргә китүче соңгы төркем. Алар бер ел дәвамында һава космик көчләр бүлекчәләрендә, стратегик билгеләштәге ракет гаскәрләрендә һәм үзәк буйсынудагы частьләрдә хезмәт итәчәк. Түбән-Кама районы хәрби комиссары Газинур Сиддиков булачак солдатларга хәерле юллар һәм ватан алдындагы бурычларын намус белән үтәүләрен теләде. Шәһәр башлыгы китапханәсендә Кызыл тасма акциясын үткәрделәр. Аның кысаларында сәламәтлек һәм медицина профилактикасы үзәге баш табибы вазифаларын башкаручы Илмир Вазиков 27нче мәктәп укучыларына ВИЧ-инфекция турында сөйләде. Ауру тарихы, вирус йоктыру очраклары һәм аны дәвалау юллары. Профилактик әңгәмә бөтен дөнья СПИДка каршы көрәш көненә багышланган иде. Арина Кияшка «Голос дети» музыкаль проектында зур уңышка иреште. Икенче урын алды. 14 яшьлек кызның көчле тавышы һәм сәхнәдәге осталыгы тамашачыларның мәхәббәтен тиз яулады. Яшь вокалчы Аида Гарифуллина командасында чыгыш ясады. Суперфинал Мәскәүдә узды. Хәзер Арина Түбән-Камада өйдә аны зурлап каршы алдылар. Ул 35нче лицейның 8нче сыйныфында белем ала. Икенче музыка мәктәбендә шөгыльләнә. Укытучылары, дуслары аның белән горурланалар. Киләчәктә дә зур уңышларга ирешергә ясын дигән изге теләктә калалар.
Сөйлер яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8-917 90 73 077. Түбән Камада инвалидлар 10 көнлеге башланды. Барлыгы 200-дан артык чара үткәрү планлаштырыла. Алар физик мөмкинлекләре шикләнгән шәһәрдәшләргә һәр яклап ярдәм күрсәтүгә юнәлдерелгән. Хәйрия акцияләре, социаль, белем бирү һәм мәдәни үзәкләрдә, шулай ук предприятиеләрдә узачак. Күбесенең күп еллык тарихы бар. Шундый чараларның берсе «Без бергә булдырабыз» фестивале 75-нче балалар бакчасында узды. Бу хакта алдагы видеоязмада. Сәхнәдә үзләрен иркен тоталар, геройларның кичерешләрен аңлыйлар. Әйтерсең лә, чын артистлар үзенчәлекле балалар өчен бу зур җиңү. Нәниләр «Без бергә булдырабыз» фестивалендә катнашучылар, юлдышчыклар, әти-әниләрнең горурлыгы. Бийләр, җырлыйлар, музыка коралларында уйныйлар. 75-нче бакчада оештырылган фестивальдә быел 185 бала катнашырга теләк белдергән. Йомгаклау концертына 50 чыгыш тәкъдим ителә. Без бергә булдырабыз фестивале 75-нче балалар бакчасында быел 26-нчы тапкыр оештырыла. Аны инвалидлар 10 көнлеге кысаларында үткәрү матур гадәткә кергән. Чараны бик күп иганәчеләр хуплаган. Алар арасында нефтехимик хоккей клубы да бар. Уенчылар ел саен яшь артистларга ярдәм итәргә кунакка киләләр. Автограф бирәләр, фотосессия уздыралар. Беркем дә бүләксез калмый. Гөлия Нигъматуллина, Анастасия Шакирова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Интермедиа холдинги «Кыш бабай» бул акциясын башлап җибәрә. 17 ел тарихы булган проект сезнең ярдәмегез белән тормышка ашырыла. Максатыбыз изге, авыр тормыш хәлендә калган, сәламәтлекләре шикле балаларга, ялгыз өлкәннәргә яңа ел мөгъҗизасын бүләк итү. Игелекле эштә һәркем катнаша ала, уенчыклар, тәмтемнар, уку кирәк яраклары. Мохтаҗларны нәрсә белән сөендерергә, моны сез үзегез хәл итә аласыз. Бүләкләр Интер бинасында кабул ителә. Безнең адрес Химиклар проспектындагы 64А йорты. Без сезне көтеп калабыз. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичкүн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Исән, имин булыгыз.